Исәмесез сез Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыкларын карыйсыз. Атнаның мөһим вакыйгалары белән мин Миләүшә Хаҗиева таныштырырмын. Хәзер төп темалар турында кыскача. Мин монда булырга тиеш. Скучаю. Скоро буду. С победой. Ни өчен Кукмарада яшәүче контракт төзеп махсус хәрби операция зонасына киткән. Җәйне сагынып. Надо было сказать какие-нибудь, какие хочешь цветочки положить, закрыть. Галактика балалар иҗаты үзәгендә мастер-класс узды. Файдалы юллар. Тут очень хорошие вожатые, очень вкусно кормят и очень хорошие условия. Нараткай лагерендә беренче тапкыр көзге смена эше үтте. Үзеңне тикшеренүче итеп тоярга. Чтобы все рекомендации, которые будут даны вам, нашли свое применение в практической деятельности. Быел Хуҗа Әхмәтов укуларында ниләр булды? Вакытында алмаштыру мөһим. Сигезләр туганчы килеп җитәбез инде монда. Койтуын тоже караган юк, төрле. Автомеханикларның кызу эш сезоны башланды. Олар һәр вакыт елмая туганнары өчен тырыша һәм җиңүгә таба бара. Добрыня позывнойлы хәрби узган ел контракт төзеп махсус хәрби операция зонасына китә. Бу карары өчен үкенми. Киресенчә ул тәвәккәл һәм җиңү өчен көрәшергә әзер. Гаиләсенең аның карарын ничек кабул итүе турында киләсе язмада. Всем землякам привет. Всему Кукмару привет. У нас все хорошо. Төрле яшьтәге һәм төрле һөнәр ияләре милли оборонаның бер өлеше булырга һәм котлаулы вакытта иптәшләренә ярдәм итәргә теләп, хәрби комиссариатларга мөрәҗәгать итәләр. Добрыня позывнойлы танк взводы командиры да читтә калмаган. Ул контрактны узган елның июлендә төзегән. Семья относится ко мне нормально. С моим уходом на СВО считали это правильным опытом будет для моей жизни. Я ни о чем не жалею, то, что подписал контракт, научился многому. Добрыня юлда туган ягында әлегә бер тапкыр гына булган. Бу яңа елны гаиләсе янында бәйрәм итәр дип өметләнә. Хәзер җылы сүзләрне ул туганнарына һәм якыннарына телефоннан гына җибәрә ала. Также хочу сказать всем спасибо за поддержку, за понимание, за гуманитарную помощь, что собирают люди. Также хочу передать большой привет своей любимой жене. Спасибо, что ты у меня есть, поддерживаешь. Своей любимой дочери Лели. Всем привет. Скучаю. Скоро буду. С победой. Слава России. Көн сайын илебез сагында торып, Добрыня батырлык, җаваплылык һәм тугрылык кебек сыйфатларның үз кыйммәтләрен югалтмавын раслый. Хәзер безнең хәрбиләр өчен кешеләрнең һәр вакыт ярдәм итүләре һәм җиңү безнең кулда булачагына ышанулары бик мөһим. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Галактика балалар иҗат үзәгендә мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен оештырылган җәйне саклыйбыз дигән мавыктыргыч мастер-класс узды. Чарада балалар киптерелгән чәчәкләр һәм яфраклар кулланып, китаплар өчен гадәти булмаган кыстыргычлар ясарга өйрәнделәр. Вам нужно будет собрать букет по вашему вкусу, по вашему желанию. Гербариядән китаплар өчен кыстыргыч ясау. Монда барысы да беренче карашка җиңел кебек тоела. Ләкин бу балалар өчен әлеге бирем җиңелләрдән түгел. Беренчедән алар үзенчәлекле, ә менә икенчедән иҗади тәҗрибәгә ия түгел. Шуңа күрә Галактика балалар иҗат үзәге педагоглары балалар өчен тулы бер мастер-класс оештырганнар. Мы заготовили гербарий. Без яфраклардан, чәчәкләрдән, кыр үсемлекләреннән, дәвалау үләннәреннән гербарий әзерләдек. Үзенчәлекле малай Русланның әнисе әйтүенчә, улы сәламәтлек мөмкинлеге шикле булуга карамастан, мондый иҗади процессларда рәхәтләнеп катнаша һәм үз хисләрен сәнгать аша белдерә. Беренчедән общение, икенчедән менә бер иптәшләрен күрә, ясарга өйрәнә, барыбер ниндидер занятие инде. Идея түгел. Әлеге процесс үзе бердә катлаулы түгел, ә киресенчә кызыклы. Балалар өчен бу үзләренең иҗади сәләтләрен күрсәтү мөмкинлеге дә булып тора. Я это первый раз сделал, мне очень понравилось. Вообще просто шикарно. Балаларның олалар ярдәмендә ясаган матур кыстыргычлары хәзер аларны китап укуда гына түгел, ә җәйге кояшлы көннәрне искә төшерү өчен бер сәбәп булып та торачак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары.
Күзгі каникуллар чорында Кукмара районында балалар үшін күңел ашу һәм ял итү үшін яңа мөмкинлекләр ачылды. Быел Нараткай балалар сәламәтләндерү лагере үз тарихында беренче тапкыр күзгі сменаларны эшләтеп җибәрде. Элек лагерь җәйге чорда гына эшләгән, әмма хәзер балалар күзге атмосферадан да ләззәт ала алды. На осенних каникулах в основном ты чем занималась до этого, пока не было лагеря? Сидела в телефоне. Күзге каникуллар якынлашкан сайын күп кенә укучылар гаджетлар дөньясына чума. Шул ук вакытта алар өйдә вакыт уздырыргамы яки лагерга китәргәме дигән сорау белән очраша. Нараткай балалар сәламәтләндерү лагерында быел көзге сменада эшли башлады. Элек лагерь җәй айларында гына эшләгән, ә хәзер балалар саф һавада вакыт үткәрү, мавыктыргыч чараларда һәм программаларда катнашу өчен уникаль мөмкинлеккә ия. И в осенний период лагерь может существовать. Лагерь хәзер көзге чорда да эшләргә мөмкин. Балаларга биредә ошый, алар төрле чараларда катнаша. Шулай ук күңел ачу чараларында үзләрен күрсәтә алалар. Быел оештыручылар балалар өчен төрле программалар әзерләгәннәр. Алар ял итәргә генә түгел, ә үз күнекмәләрен үстерергә дә ярдәм итәчәк. Значит, вот так у нас должна она быть. Давай-ка, вот так и прикрепляем. Хорошо. Балалар әйтүенчә, биредә күңел ачып кына калмыйлар, ә командада эшләргә дә өйрәнәләр. Шулай ук яңа дуслар табалар. У нас есть мероприятие. Безнең чаралар, линейкалар бар. Кичен бездә дискотека уза һәм яхшы ашаталар. Балалар арасында бу лагерьдә берничә ел рәттән ял итүчеләр дә бар. Алар ремонтка кадәрге Нараткайның нинди булганын әле дә хәтерлиләр. Не скучаю. Элекке Нараткайны сагынмыйм. Ул барыбер башка төрле иде. Әлбәттә яхшы иде, ләкин шулай да бераз начаррак. Балалар лагерын оештыручылар елның теләсә кайсы вакытында балалар актив ял итсен һәм күңел ача алсын өчен аның эшчәнлеген ел әйләнәсе киңәйтергә планлаштыралар. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Түбән Үрәс мәктәбендә Хуҗи Әхмәтов укулары исемендәге халыкара фәнни-гамәли конференция узды. Быел ул 10нчы тапкыр үткәрелә. Чарада төрле шәһәр, район һәм илләрдән килгән 100дән артык кеше катнашты. Безнең төшерү төркеме конференция эше белән якыннан танышты. Безнең менә 300дән артык эш килде. Бүгенге көндә менә 100дән артык укучы һәм укытучы бүген катнаша. Түбән Үрәс авылы мәктәбендә Хуҗи Әхмәт укулары исемендәге 10нчы халыкара фәнни-гамәли конференция узды. Чарага 100дән артык катнашучы җыелды. Монда күбрәк килә эшләр Апас, балык бистәсе, Балтач, Саба, Кукмара, Казаннар күп, Чаллылар, Чаллы шәһәреннән бар, Кытайдан эшләр, Казакстан укытучыларыннан бар. Конференцияда башлангыч һәм урта белем алучы, шулай ук мәктәпкәчә яшьтәге балалар катнашты. Биредә алар үзләренең мәктәп проектларын тәкъдим иттеләр. Биектау районыннан килгән катнашучылар үзләре чыгара торган стенд газета турында сөйләделәр. Бу эш укытучылар белән бергә алып барыла диделәр. Они нам даже помогают. Алар безгә яңа газеталар чыгарганда ярдәм итә. Ягъни без яңа газета эшләгәч, һичшиксез үзебезнең мәктәп укучыларына һәм укытучыларына өләшәбез. Түбән Үрәс авылы мәктәбендә халыкара фәнни-гамәли конференция ел саен Казан федераль университеты белән берлектә уза. Это очень сложно. Кстати, Сүз уңаеннан әйткәндә, оештыру ягыннан караганда бу бик катлаулы эш. Ләкин балалар, укытучылар һәм педагоглар өчен кызыклы конференция дип уйлыйм. Чөнки катнашучылар саны елдан-ел арта. Для детей это возможность проявить себя. Балалар өчен бу үзеңне күрсәтү мөмкинлеге. Беренче тапкыр фән тәмен татып карарга, үзеңне тикшеренүче итеп тоярга. Конференция эше йомгаклары буенча оештыручылар җыентык төзергә планлаштыралар. Быел ул 500дән артык биттән торачак. Бу җыентыктан теләгән һәркем файдалана алачак. Ул ачык кулланылышта тәкъдим ителә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Кышкы суыклар җитәргә дә аз гына вакыт калып бара. Димәк, җәйге тәгәрмәчләрне кышкысына алыштыру турында уйланырга вакыт җитте. Илгиз Минкин бу өлкәдә инде 10 елдан артык эшли. Автомеханикның көннәре ничек узуы турында киләсе язмада карагыз. Мужик кешегә 70 төрле һөнәрдә эзлиләр. Не помешает бер сәгәм. Кукмара районында гомер итүче Илгиз Минкин нәкъ шулай дип уйлый. Ул бүгенге көндә автомеханик булып эшли. 10 ел элек бу динамик һөнәргә беренче адымын ясаган һәм шуннан бирле аның тормышы автомобильләр һәм аларның куркынычсызлыгы белән бәйләнгән. Авыр. Беренче елларын шәһәрдә эшләдем. Шәһәрдә өйрәндем бөтенесенә. Елабугда. Авыр иде. Первый авырлык. Туры килмәде инде күрсәтергә сезгә. Датчиклар бар.
Самый бірінші ауырлықлар датчиктар сына. Көп внимание обращать етмесең. Екінші ауырлық мына дискі турайту күрсеттім, дискі турайту. Хәзер Илгиз Минкин үзенең белемнәрен яшь буынга тапшыра. Бу балалар практик күнекмәләр алып һәм шиномонтажның барлык аспектларын тирәнтен аңлап, аңа эшендә ярдәм итәләр. 2 КАМАЗ бар, 2 машина бар. Әти белән дә КАМАЗ тәгәрмәчләрен җәй буе алмаштырып чыктык инде. КАМАЗ рәкләтеп. Хәзер автомеханикларда эшләренең иң кызган вакыты. Кыш якынлашу белән автомобильчеләр җәйге шиннарны кышкысына алыштырырга ашыгалар. Илгиз Минкин сүзләренчә, алар көненә 20гә якын клиент кабул итә ала. Безнең уже bir ай алдан кемнең готовый тәгәрмәчләр, уже алар әкрен-әкрен алып килә башлар, балансировка ясый башлар. Ну, тортып сузып йөрмәскә не желательно, потому что погоданы үзегез калтырас. Бүген яңгыр, иртәгә минус булырга может уже. Кышын юллар кар һәм боз белән капланган вакытта авария булу очраклары берничә тапкырга арта. Җәйге шиналар түбән температураларда нәтиҗәлелеген югалта. Шуңа күрә автомобильгә вакытында тиешле хезмәт күрсәтүнең мөһимлеген онытмаска кирәк. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыруы ахырына якынлашты. Мин Миләүшә Хаҗиева сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.